Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан президенты каршындагы куркынычсызлык советы утырышында кадрлар сәясәте мәсьәләсе тикшерелде. Милли хәзинәләргә бай халык без Татарстан халыклары мәдәнияте калейдоскопы төбәк-ара проектына йомгак ясалды. Дөнья тарихында татар факторын инде Мәрҗани үзәгендә үткән түгәрәк өстәлдә татар галимнәре әнә шул сорауга җавап бирде. Татарстан президенты каршындагы куркынычсызлык советы утырышында кадрлар сәясәте мәсьәләсе тикшерелде. Уку йортларын тәмамлаучыларның һөнәри әзерлек дәрәҗәсе тиешенчә түгел. Эш бирүчеләр аларга карата еш кына шелтә сүзләрен белдерә. Шул ук вакытта сәнәгать өлкәсенә кайбер һөнәрләр буенча белгечләр артык күп әзерләнә, ә кайберләре буенча белгечләр җитешми. Республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы фаразлары буенча якындагы 7 елга кадрларга 28 меңгә якын кешегә өстәмә ихтыяҗ туарга мөмкин. КамАЗ җитәкчесе Сергей Когогин президентка токарлар һәм слесарьлар җитмәвен әйтте. Эта тема, она одна из самых важных для нашей республики с учетом тех проектов, которые мы сегодня реализуем, и тех перспектив, которые мы перед собой ставим. Экономика развивается в условиях глобализации, цифровизации, роботизации, внедрение новых технологических укладов требует и нового, в том числе уровня подготовки рабочих и инженеров кадров. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын игълан иткәндә телебез рухи яктан берләштерүче зур көч дип белдергән иде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Нәкъ шушы сүзләрне шигар итеп Мәрҗани мәчетенең мәдәни үзәгендә түгәрәк өстәл оештырылды. Гамле әңгәмәдә хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда катнашты. Тарих, әдәбият һәм дин галимнәрен берләштергән түгәрәк өстәл дөнья тарихында татар факторын барлауга багышланды. Чараны башлап җибәргән галиме Альбина Валиева Болгариядә һәм Европа илләрендә татар теле һәм мәдәниятен саклау буенча оештырылучы чаралар турында сөйләде. Болгариядә стажировка үттем һәм анда университетта эшләдем. Шул вакытта ук инде менә татар халкының шушы каюлы күн сәнгатен дөньяга күрсәтәсем килде. Һәм минем докторлык диссертациям да шушы темага багышланды. Әлеге тема бу китапны мин хәзер икенче тиражын чыгардым. Чөнки беренчесе инде аның күптән таралып бетте. Бу дөньяның төрле илләрендә, зур китапханәләрдә, Италиядә, Оксфорд университетларында һәм гомумән күп илләр бу хезмәт белән кызыксындылар. Индус Таһиров мондый хезмәтләр халкыбызны дөнья күләмендә танытуга ярдәм итә. Кем күпме генә әйтсә дә, татар халкының киләчәге бик зур. Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез дә уянды дип сөйләде ул чыгышында. Татарны бетерергә тырышулар инде 1552 елдан бирле бара. Ләкин татар исән. Аны бетерергә тырышучыларның күбесе юк бу дөньяда. Татар бар. Алай гына да түгел, аның әле киләчәге бийек. Мин инде әйтә алам, менә әйткәнем дә бар, кабатлап әйтәм. Татарлар кояш тирәсендә җир ни кадәр әйләнсә, татарлар шул кадәр булачак. Аларның дәүләтләре шушы рәвештә бийек дәүләт булачак. Ул булачак, әлбәттә, монда бернинди шик тә юк. Ни өчен дигәндә, чөнки татар тарихта чарланган, чын мәгънәсендә ныклы халык һәм бетмәс халык. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Ильяс Җиһаншин татар халкы тарихында мәдрәсәләрнең әһәмиятен ассызыклап, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында мәдрәсә шәкертләре белән үткәргән чараларга тукталды. Менә мондый чараларның иң мөһимлеге шунага бәйләнә. Фикр алышканнан соң менә моннан шул сөенеп кайтып, мин менә үзебезнең ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә шәкертләре, мугаллимнәре белән biz аны уртага салып шушы фикерләрен без аралашып, алар белән алыша торган булабыз. Һәм шулай ук шушыннан танышкан, алар белән аралашкан галимнәребезне шулай ук мәдрәсәгә китереп, шәкертләр белән очраштырабыз икән. Ул
яшь буынга аны җиткергәннән соң аның сакланачагы я булмаса аның дәвамы бар икәнен без беләбез. Сүз чыгар шагыйрьләрдән хикмәт берлән дигән илгәрләребез. Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис та татар факторын әдәбият сәнгать үсеше аша бик үзенчәлекле аңлатты. Гомумән, татар халкы турында менә шушылай зыялы кешеләр белән, менә ике Таһиров кебек академиклар белән, күренекле рәссамнар, күренекле язучылар, күренекле галимнәр, күренекле артистлар, сәнгать әһелләре, сынлы сәнгать әһелләре белән һәр вакыт сөйләшеп торырга кирәк. Чөнки сөйләшү ул бит әле халкының казанышларын барлау, я аның проблемаларын күрү, шушы проблемаларны хәл итәргә юллар эзләү дигән сүз. Менә бүгенге түгәрәк өстәлдә нәкъ шушы юнәлештә барды. Гамле әңгәмә барышында Ринат ага Харис нәтиҗәле иҗаты һәм цивилизацияләр диалогы кыйммәтләрен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Роза Мира алтын медале белән бүләкләнде. Рәхмәтләр сезгә. Рәхмәтләр. Шушындый ук дәрәҗәле бүләк Ильяс Җиһаншинга һәм татар театры тарихын өйрәнүче яшь галимә, актриса Гөлнара Хәйруллинага тапшырылды. Мәдәниятләр диалогы, милләт ара һәм дин ара тынычлык Татарстанда гасырлар буена килгән традицияләргә, гади кешеләрнең яшәү рәвешенә һәм дәүләт сәясәтенә нигезләнгән ориентир дип белдерде бүләкләрне тапшырганда Европа-Азия халыкара гуманитар академиясе президенты Энгел Таһиров. Мин бер олы хыялый фикер йөрткән идем. Инде күптән татар халкының иң олы сыйфаты нәрсә икән дигәндә, шушы аны инде мең төрле әйтеп була, ләкин аның тынычлык тудыра икәнлеген, менә шуның өчен ул бийек тә, шуның өчен ул мәңгелек тә, шуның өчен ул олы табышлыкта, табыш юлында да. Түгәрәк өстәлдә яңгыраган һәр чыгышны чараның модераторы Альбина Вәлиева мәкалә итеп әзерләп, фәнни журналда бастырырга җыена. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Башкалабызда Татарстан халыклары мәдәнияте калейдоскопы төбәк-ара проекты тәмамланды. Проект Татарстан Республикасы Фәннәр академиясендә тәкъдим ителде. Ул Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Түгәрәк өстәл янында сөйләшүдә татарлар, чуашлар, марилар, утмуртлар, мордвалар яши торган районнар һәм торак пунктларда узган масштаблы экспедицияләр турында сөйләделәр. Тикшеренүләр тарихи мәдәни мирасны, халык бәйрәмнәрен, йолаларын өйрәнүгә, аларның хәзерге замандагы үзгәрешләренә юнәлдерелде. Экспедицияләрдә төрле халыкларның моңа кадәр билгеле булмаган әкиятләре, көнкүреш һәм үзенчәлекле мәдәни үрнәкләре дә ачыкланды. Татар халкының мәдәниятен өйрәнүгенә түгел, күрше-тирә республикалардагы фәнни оешмаларны Татарстанга килеп эшләүне тәкъдим иттек. Һәм инде алар берничә районда үзләренең төпләнеп яшәгән халкының бүгенге торышын өйрәнделәр. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Журналист, язучы Земфира Гыйльметдинова вафат. Ул озак еллар сәхнә журналында эшләде. Тамашачыга төрле мәдәни чараларны оештыручы, алып баручы буларак та таныш. Соңгы елларда Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең матбугат бүлеген җитәкләде. Күптән түгел Казан башкарма комитетының милли бүлеге җитәкчесе вазифасына күчкән иде. Шушы минутларда Земфира Гыйльметдинованы соңгы юлга озатучы якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Татар китабы йортында язучы Кауи Нәҗминең 120 еллыгына һәм аның тормыш иптәше тәрҗемәче Сәрвәр Әдхәмовга багышланган «Сөнмәс яктылык» дип исемләгән күргәзмә ачылды. Күргәзмәдә Кауи Нәҗминең документлары, фотосурәтләре, күп санлы хатлары тәкъдим ителгән. Күргәзмә кысаларында дискуссияләр һәм лекторий планлаштырылган. Татар китабы йортында Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Әдхәмованың китапханәсе саклана. Күргәзмә 25 декабрьгә кадәр дәвам итә. Бу күргәзмә әлбәттә юбилейга башлана һәм шул күргәзмә кысаларында безнең Кауи Нәҗми мирасына, аның исемен мәңгеләштерүгә багышланган панель дискуссияда, аңа багышланган лекциялар үткәреләчәк. Менә безнең ачылыш үзе аның хатларыннан төзелгән перформанс рәвешендә үтә. Без инде Кауи Нәҗминең менә шушы аны юбилей елында аңа багышланган күп санлы чараларга йомгак рәвешендә эшлибез бу күргәзмәне.
Хызур ТВ телеканалы 2022 елның 1 гыйнварында татар телендә Билал мультфильмы премьерасын тәкъдим итә. Мультфильм Хызур ТВ телеканалында рус телендә күрсәтелә. Киләсе елның башыннан татар телендә карарга мөмкин була. Фильм тәрҗемәсен укуда танылган татар артистлары һәм мәктәп укучысы Арслан Миргаязов катнашкан. Татар теленә тәрҗемә Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы һәм Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан әзерләнгән. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе Русфонд җәмгыяте белән авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Бүген абыйлы энеле Самат һәм Наил Гариповларның авыру тарихы. Самат һәм Наил Гариповлар абыйлы энеле булсалар да күп аралашмыйлар. Самат китапларны ишара укый, ә Наил рәсемле карточкалар белән уйнарга ярата. Аутизм сәбәпле малайларга уртак тел табуы кыен. Расстройство аутистического спектра. Аутист балалар бик үзенчәлекле була. Үзешләрендә төрле тайпылышлар очрый. Еш кына аларда социаль яралашуда проблемалар килеп чыга. Кызганыч, традицион дарулар, инструменталь дигәнтә аламнар белән генә мондый балаларны дәвалап булмый. Аутизм вакытында балаларга әйләнә тирәдәгеләр белән аралашу, хис-тойгыларны күрсәтү кыен. Ә Самат белән Наилгә ярдәм итәргә була. Малайлар тиешенчә үссен өчен аларга махсус курс узарга кирәк. Регулярно. Даими рәвештә махсус программа буенча шөгыльләнгәндә баланың үзен тотышына гамәли анализ ясарга була. Саматта сөйләм һәм мәктәп программасына кергән академик күнекмәләргә анализ ясап, аларны яхшырту мөмкинлеге бар. Бер туганнар әлеге программаларны берничә тапкыр узса да, тиешенчә яшәү өчен аларга үзәктә дәвалануны дәвам итәргә кирәк. Из-за их диагноза абсолютно по-другому. Аларның баш мие бөтенләй башкача фикерләүгә җайлашкан. И шартларында бу күнекмәләргә өйрәтү бик авыр. Даими контроль булырга тиеш. Безгә яшәү өчен махсус даими программа булсын иде. Махсус курс үтү өчен 662 мең сум акча җыярга кирәк. 5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәреп, гаиләгә ярдәм итә алабыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Ания Гыйбадуллина, Диана Дасаева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Казан дәүләт яшь тамашачылар театрында Ак чәчәкләр кебек спектакле зур уңыш белән бара. Аның авторы Рауя Мухина актуаль әңгәмә кунагы. Икенче яңа татар җыры конкурсының икенче туры башланды. Мәртәбәле жюри җыр сайлый. Татарстан Республикасының Рәшит Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды милли моңны саклап, татар җыры сәнгатендә яңа офыклар ачуны дәвам итә. Әлеге максаттан оештырылган яңа татар җыры конкурсының быел икенчесе игълан ителгән иде. Шушы көннәрдә жюри әгъзалары онлайн һәм офлайн форматларда җыр сайлау белән шөгыльләнә. Яңа җырларны хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда тыңлады. Яңа татар җыры конкурсына күчкәнче лирик чигенеш ясап алыйк. Кайчагында җырның җыртыгы юк дип мәзәкләсәк тә, чынбарлыкта сипли алмаслык җыртык җырлар да бар. Идрис Газиев фикеренчә, татар эстрада җырларында һаман бер үк тема кабатлана. Бик күп җырлар шаблонлы, баналь, сүзләре дә баналь. Әйбет, ул инде әйтегендә ниндидер дин дип, Ходай дип, әйбет, аны бит һәр вакытта да аны ул бит шушындай тема, әйбет. Мин анага бик сак белән карыйм, әйбет. Аны һәр вакытта да кычкырып сәхнәдән җырларга кирәк түгел дип уйлыйм мин менә. Әгәр дә ул теманы алганда, аның мәгънәсе бик тирән булырга тиеш. Ә бу баналь гына. Бүткән дә ишетәбез аны сүзләр. Без шу хәлдә автоматка әйләнелде. Әйбет, менә Алла бирсә сүзләре, Ходай бирсә, Ходай кушса, алай ярамый. Ул һәр әйткән сүзне ул ният белән әйтеп, ул җырлаганда да ният булырга тиеш. Инде ой күңелдән әйтелергә, шушында ул безнең тамашачыга барып җитә тыңлаучыга. Бу инде бер мәсьәлә. Шул әти-әни турында җырлар, әйбет. Шул кырказлар турында җырлар, әйбет. Шул Косканада да кырказда бүтән тема юкмыни. Алар арасында авылда бар әле. Татарстанның һәр авылына диярлек кайберләренә хәтта икешәр җыр багышланган. Ә тәҗрибәле продюсер Рифат Фаттахов тема мәсьәләсен менә ничек аңлата. Һәр вакытта җыр сәнгате ул гомум кешелек кыйммәтләренә багышлана. Гомум сәнгать гомум кешелек кыйммәтләренә багышлана. Бу әти-әни темасы да, туган як та, мәхәббәт, алар гомум кешелек кыйммәтләре.
1000 ел элек безнең татар әдәбияты да, рус әдәбияты да, дөнья әдәбияты да, дөнья сәнгате дә шул темалар буенча эшләгән, эшли һәм дәвам итәчәк. Хакыйкать бәхәстә туа дигәндәй, бәя дә чагыштырмача бирелә. Әйтик, татар җырына тагын кайсы халыкны кибән? Шитләр белән Европа, Рус, тегесе бу монысы белән чагыштырган вакытта мактарырлык әллә ни күкрәк кагырлык әсәрләр юк. Мин һәрвакыт менә шушындый сүзләр әйтәм, бик зур белдекле кеше булган шикелле. Бездә нигә дөньяга чыгарлык әсәрләр барлыкка килми? Әсәрләр дип гомумән музыка әсәре дә булган мөмкинлекләр. Чөнки бездә дуслык юк бу әйбердә. Инде бит әйтик, мәдәният министрына мин тел тигерәм икән, инде яхшы министр ул үзе чакыртып алып иҗат кешеләрен чакыртып алып, ярар булмый булай, безгә эшләргә кирәк. Безгә әйдә, теге һәрберебез бөеклектән барыныйк һәм җыелышып, ниһаять бер генә булса да бер әйбер төзик без име, эшләп чыгарыйк, бер әсәр, әйтик, аны кинога төшереп, дөньяга күрсәтерлек булсын икән. Ул инде әгәр дә опера мәсьәләсендә булса, шулай музыкантларны, либретистларны җыеп, барысында режиссерларны җыеп ничек куярга, бер әйбер эшләп була инде. Була бит инде. Була. Бу эшне эшләүче кеше юк. Иҗатчылар күп. Ләкин аны оештыра белергә кирәк. Оештыруны Казанда тавыш яздыру студиясын төзүдән башларга кирәк дип исәпли Рөстәм Сәрвәров. Хәтта Мәскәү җырчылары да монда килеп яздырырлык булсын. Безнең яшьләрне чит илгә, Европага, Америкага укырга җибәргә иде, например, шушы теге саунд продюсерлар, аранжировкалар буенча дөнья күләмендә, дөнья дәрәҗәсендәге студия кирәге, студиялар гомумән юк, профессиональный операторлар да юк, аранжировщиклар да юк дип әйтергә кирәк инде. Егетләр бар, ләкин аларга билем җитми. Безнең бик күп кенә аранжировщикларыбыз нота белмиләр, җырчыларыбыз нота белми, халык артистлары нота белми. Шуңа күрә ул менә безнең бер урында таптану билем җитмәүдән. Мәдәният һәм сәнгать белгечләре фикеренчә, татар эстрадасында белем, зәвык җитенкерәмәгән җырчылар шактый. Менә барысы да бәйләнгән, мен аны әйтәм инде, русча әйткәндә үземнең студентларны кайга тиргә балам, әйтәм, сез беләсезме, сез сәхнәгә чыгасыз, зур сәхнәдә, ләкин сездән шундый җил исә банкет корпоратив хәрәкәтенең җиле. Башкару усулына керешкән бер нинди җырчылар юк. Безнең эстрада гомумән андый юк. Ничек итеп менә җыр бар, ничек итеп аны тәкъдим итәргә тамашачыга? Шул турыда уйларга кирәк. Менә бу мәсьәлә гел бийләр чыгалар да бирерләр, әйбәт семейный подрядлар корып җырлыйлар. Бер нинди үзгә тавыш юк. Бөтенсе ирләр булса тенорлар, кызлар булса сопрано дигәндәй, әйнасын токмак, әйбәт. Үсеп булмый булай. Үсәр һәм үстерер өчен Казанда мөмкинлек тудырырга тырышалар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән үткәрелгән җыр сәнгатен үстерүгә багышланган проектлар берничә. Яңа татар җыры конкурсы шуларның берсе. Мин инде үзем шәхсән икенче тапкыр катнашам. Әлбәттә, һәрберебез монда килгәндә өметләр баглап киләбез инде, ләкин минем инде әйтәсем килә, нинди генә нәтиҗә булса да, мин инде алай бик теге зурдан кубып, үпкәләп, ашлап бирә торган кеше түгел. Чөнки әгәр мәсәлән җыр узмаган очракта да, ул бит инде минем җыр язудан туктарга тиеш дигән сүз түгел бит инде. Шуңа күрә ул миңа ничектер тагында киресенчә яңадан матурак җырлар иҗат итәргә этәргеч булып тора. Узган ел нәтиҗәләре буенча беренче урынга татар алга җыры лаек булган иде. Ә быелгысына әле нәтиҗә ясарга иртәрәк дип оештыручы. Инде кабилләшү процессы бара. Быел килгән җырларның саны азрак булса да, инде хәзер әйтергә мөмкин сыйфат әйбәтрәк. Әмма ләкин инде зур нәтиҗә ясарга иртә. Безгә бит финал башланды гына. Һәм бу конкурска нәтиҗәне без Алла бирсә киләсе елда гала концерттан соң ясарбыз. Ул безнең 5 мартта булыр дип уйлыйм. Яңа татар җыры конкурсының гомуми приз фонды 2 миллион сум. Жюри 2 номинациядә: иң яхшы татар җыры һәм иң яхшы балалар җырын сайлый. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Атаклы язучы Габдрахман Әбсәләмовның «Ок шәшәкләр» романы басылып чыгуга 55 ел. Бу көннәрдә Казан дәүләт яшь тамашачылар театрында танылган табибә Рауя Мухинаның шушы романга нигезләп язылган пьесасы буенча куелган «Ок шәшәкләр» кебек спектакле зур уңыш белән бара. Авторның үзенең яраткан һөнәре, кешеләр гомерен коткарып калуда ормый-талмый эшләүче хезмәттәшләре турында язган әсәре яшәешебездә медицина хезмәткәрләренең тоткан әһәмияте турында уйландыра. Аларга карата хөрмәт уята. Ә хәзерге пандемиягә каршы көрәш вакытында медицина хезмәткәрләренең роле тагын да арта. Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры шушы әсәрнең язылу, пьесаны сәхнәгә кую, кабатланмас образларны тудыру тарихына багышланды. Тапшырудан соң без дә берничә сорау бирдек. Рәвия ханым, хәерле иртә. Хәерле иртәләр барыбызга да. Сез үзегез ни өчен яшүсмер елларында табиб һөнәрен сайларга булдыгыз? Табиб медицина өлкәсенә керүгә, әлбәттә, мин уйлыйм, иң беренче чиратта Габдрахман ага Әбсәләмовның «Ак шәшәкләр» романы этәргеч булгандыр дип. Пьесаны язарга нәрсә этәрде? Романны укыганнан соң инде мин Гөлшаһидәгә чын-чынында гашыйк булдым. Гашыйк булдым аның менә шушы өлкәдә эшләвенә, аның сөйләшүләренә һәм ниндидер яшерен хыялым бар иде. Эх, күрсәң иде бу Гөлшаһидәне, чын кеше микән бу, яисә бу уйлап чыгарылган бер персонаж микән дип. Һәм Казан медицина училищесында укыган вакытта безнең Луиза Шамилина дигән акушерство гинекологияны укытучыбыз бар иде. Һәм без бер көннәрдән бер көнне әйдәгез әле менә шушы татар язучыларына багышланган стенд төзик әле дип аңа мөрәҗәгать иткәннән соң кемнәр белән очрашасыгыз килгәч дигәч, әлбәттә инде минем иң беренче чиратта Габдрахман ага Әбсәләмовның белән очрашып күршәсе килде. Һәм мин аның өендә булдым. Габдрахман ага Әбсәләмов бер вакытын, минутын жәлләмичә бөтенесен сөйләп, бәйнә-бәйнә. Хәзерге көндә дә менә әле хәтерлим, ничек кулларым калтырап, аякларым калтырап аның өенә кергәндә, ничек итеп менә шушы әле шәйләр китереп куйдылар шулай. Габдрахман ага Әбсәләмовның сөйләп утырганына карагыз әле, ничек кызык бит бу. Менә сездән миңа карата шушындый кызыксыну уянган дип, алга таба да менә шулай дәвам итегез алайса медицина өлкәсендә эшләвегезне дип менә шундый юлламалар бирде әле ул. Шуңа күрә шушы Гөлшаһидәнең менә исән булуын, прототипның берсе менә шушы Рәйсә Шәрфетдинова Абдрахманова профессор икәнен белгәч, иске клиника хастаханәсендә әлбәттә инде менә шул сәбәп табып, авылдан бер тыннары бетә торган Тәслимә апаны биргәч, мин шул Гөлшаһидә тирәсенә киттем инде. Һәм беренче күргәч инде хуштан язарлык матурлык, аның чәчләре, аның килешле халатлары, аның матур үкчәле туфлиләре, менә шулар бөтенсе истә калып, һәм алга таба инде менә Ходай Тәгалә теге теләгең булсын дип әйткән кебек, ул теләк минем тормышка ашты, һәм мин анда укыдым, аннары Казан медицина институтына кергәч, ул безгә лекциялар укый иде, менә шул күбрәк ревматик чирләр хакында. Һәм алга таба инде Идел-буе төбәгендә беренче ревматик чирләр үзәге ачылган вакытта без аның белән кулга-кул тотынышып, беренче менә шушы төзелешләрне башлап җибәргән кеше. Артистлар пьесаны ничек кабул итте? Иң беренче чиратта миңа этәргеч булган сеңлем 35 ел Казан ашыгыч ярдәм станциясендә кардиореанимация бүлегендә эшләгән сеңлем Марзия Салахова Мухинага бик рәхмәтлемен, чөнки ул укып иң беренче миңа үзенең бәясен бирде һәм әйдәлем без моны булай яткырмыйк әле, спектакль итеп чыгарга менә шушы Ринат Мирзахасан улы Аюповка барыйк әле, яшьләр театрында да бик көчле артистлар труппасы дип менә шулай итеп алып барган спектакль иде. Образлар сез теләгәнчә килеп чыктымы? Анда роль түгел, анда тормыш бара. Анда пьеса тулысынча менә 18 өлештән торган менә шушындый теге берсен-берсе алыштыра торган эпизодлар, алар менә тулысынча пьеса 90 битлек. Рәвия ханым, киләчәктә әсәрне аерым китап итеп бастыру теләге юкмы? Рәхмәт, уйлап карарбыз. Кызыклы әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Республика ревматология үзәге җитәкчесе, Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибәсе Рәвия Мухина белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.